Исән сіз Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бүген бездә кунакта эстраданың иң популяр буйдак егете Марат Яруллин булыр. Сизмәсен дип ятылар, яшерәмен күзем. Бары тик син язган хатлар саклыйсы сүзен. Сизмәсен дип ятылар, яшерәмен күзем. Бары тик син язган хатлар саклыйсы сүзен. Минем сырым назлы сүзләр, минем сырым янган күзләр, минем сырым синең күзләр. Жылы иренеңнән калган изләр, минем сырым назлы сүзләр, минем сырым янган күзләр, минем сырым синең күзләр. Жылы иренеңнән калган изләр. Сәлам, Марат. Нихаят килеп җитте Марат Яруллин безгә. Нихаят, синдә кунакта мин Лилия. Ничә концерт узды инде бу быелга? Нык йөрдегез, каты йөрдегез. 100 тирәсе инде. 100 тирәсе. 80-нче ми? 80. 80-нче, по-моему. 80-нче концерт, по-моему, булды. 80-нче концерт. Бүген шул хакта сөйләшәбезме, сезнең бит үзенчәлекле. Можем сөйләшергә дә, сөйләшергә дә. Ничек җайлы. Ә сиңа ничек җайлы? Миңа барыбер. Миңа алай да тегеләй дә булай да. Тырышам. Тырышасың? Тырышам. Менә ул 80 концерт синең хыял идеме? Хыял иде. Хыял иде. Чөнки мин хәтерлим әле синең танылган бер компанияга җырларыңны биреп, худсоветларда чиратлар көткәнеңне, күмәк концертларда катнашырга теләп йөргәнеңне, ә бүген инде оештыручылар Маратны тота алмый. Ул танылган компанияларга бар иде вакытлар, кайчан ишек шыкылдатып кергән чаклар, кайчан миңа әйткәннәр иде, юк, кызык түгел дип. Син кызык түгел дип. Шундай вакытлар булган иде. Син кызык түгел безгә дигәндә нәрсә кичерә? Ничек инде кызык түгел? Кызык акча түләсәң. Булай кызык түгел. Коммерция нигездә генә. Рәхмәт дидем дә, исән саулыгыз дидем дә. Әле күрешербез дигән иде. Искә төште ул мизгелләр. Ә күп әйттеләрме син безгә туры килмисең дип? Мин тырышымда бик күп ишеттем юк дигән сүзне. Юк дигән сүзне. Бик күп ишеттем. Юк дигән сүз әле Мәскәүдә яшәгән чакта, театральныйда укыган чакта, кастингларга йөргән чакта мин һаман да ишетеп юк дигән сүзне. Бик күп. Мин теге уже ул юк дигән сүз мине һаман да ничектер үстерәйде. Безнең бит инде бөтенебезнең уңышы артында шул әниләр тора, синең дә әниең мәҗбүриләп ниндер конкурска җибәргән. Безнең бит гаилә теге иҗат белән бәйләнгән гаилә, безнең бәләкәй чактан ук инде мин теге сәхнәдә идем, без теге әти килеп әйтә иде, балалар, әйдәгез җырлыйбыз, кая җырлыйбыз? Кырмы ул теге мәдәният йортымы ул, тагы бүтән урынмы ул, без сорамый да идек. Әти әйтте, все, кирәк булды. Яни нәрсә барны киендерә дә иде безне. Әле вакытта юк иде бит. Костюмга килгәндә. Хәзер ул бардың алды. Яни барысында теге җыеп инде нитеп, матурландырып сәхнәгә әзерләнеп җибәрә иде. Беренче адымнар инде ул теге җәшендә чыккан беренче сәхнәгә адымнарым иде шунда инде. 3 яшендә? Да, әле р хәрефендә әйтә алмапмын. Бәхет тәүфик савыйм Ходаем. Беренче җырлар иде. Шушыннан инде әни безнең, әти бөтен мәхәббәтне иҗатка һәм нигә җырга инде безнең әтидән килде ул барысы да. Безнең һаман да иде җыр, моң, баян. Син баянда уйный, абыең да уйный. Абый да уйный да, мин генә уйныйм. Ә син ничек уйнабызсың? Мин теге бирмәделәр сине музыкага. Юк инде, музыкальныйга түгел, безнең бит теге ничек әйтергә, Ринат бит инде бәләкәй чактан ук. Теге аның фотолары да бар, язак кына түгел куйган идем. Әтинең безнең әтигә 70 яшь тулды. 1 апрель. Шушы теге да фотоларны куйган. Абый утырган инде бәләкәй чактан ул кулында кичерәк баян әти белән. Ә миндә миңа теге тоттырып та караганнар ул баянны, биреп та караганнар. Мин теге әни әйтә, то ли сабырлык да, уенчы урына син аны тәгәрәтеп йөртә идең. Мин 4 мәктәп алмаштырдым.
Нишләп? Birinchisi yandı. İkincisi okuduk biz tege avulның neyinde medeniyet yurtunda аны tez gene işlerler şu medeniyet yurt içinde kısa vakit içinde şu medeniyet yurtundan neler grimörnülerini neytip özgertip neler klaslarda partalar kırtıp orundıklar koyup tez gene eğlendirdiler. Bu Nijgar ягында. Nijgar ягында Актук деген авылы Рәшит Ваговның туган авылы. Менің якташы. Шушы вакыт içinde тизген алмаштырдылар. Мен 9 класска тиктим шушы мәдәният йортында укыдым инде мәктәбендә безнең иде. Аннары күчендем районный мәктәпкә. Чөнки 9дан соң безнең 10-11 юл иде. Һәр көн автобуста йөри идем шул мәктәпкә. Әле бит әни дә укытучы. Беләм. Да, әни мине 5-нче, 7-нче, юк, какой 5-нчедән 9-нчы класска тиклем шушы мәктәптә не иде? Классный иде ул безнең. Класс җитәкче. Да. Һәм син бик җойсыз булгандыр укуы. Төрле көндәр була иде. Чөнки мин дә укучы баласы мен Төрле көндәр була иде. Эшләйм. Аннары инде 10-нчы класста мин районный мәктәптә укыдым һәм әкренләп безнең бит минем бит инде апам Гүлнара һәм абыем Ринат алар Мәскәүгә күченгәннәр иде инде ул вакытта. Аларның Ринат абыйның гаиләсе иде инде. Апа безнең укытучы булып хезмәт итте. Русский литературадан укыта иде ул вакытта. Һәм шушы вакытта 10-нчы класста укыган чакта мин әкренләп йөри башладым кастингтарга. Һәм әкренләп теләк бар иде Мәскәүгә күченергә. Үзең йөрдеңме соң, әллә әни кушкангамы? Әни кушканга Юк, бармы? үземнең әти әйтә, нәрсә йөрисең шушында, нәрсә сиңа ни хәзер юристка керәсен укырга дип менә шулай. Абый бит безнең юрист булып, юристка укып чыкты, нары экономист. Все равно иҗатта. Баянда. Все равно баян тарта. Шуңа күрә әти мен әйтәм, рәхмәт бик зур, пожалуйста. Позволь мен үзем карыйм да, үземнең көчемне дип, как җыеп, үзем карыйм. Мин бик зур хыялым бар иде ГИТИСка нитәргә. Укырга керергә. Но үземнең ничек әйтергә? Ялкаулык. Вот, ялкаулыкка була, үзем 3нче турны провалил мин. Әйттеләр, давай-ка егет армиягә барып кил, аннары күренер, мин әйтәм. Надо же 1 ел хәзер ничектер. Ну, мин әйтәм, хәзер җыенам, әзерләнәм һәм киләсе елга точно ГИТИСка дитәм. Укырга керәм. Аннары чыты мин әйтәм, хәзер 1 ел югалтырга, әйдә карыйк нәрсә, бу августта иде инде. Мин әйтәм, нәрсә югалтырга хәзер, әйдә карыйбыз нәрсә бар. Карыйм ни Институт культуры, университет иде ул вакытта. Московский университет культуры и искусств. Мин әйтәм, әйдә шунда документларны ни килдем теге прослушиваниягә. Туда-сюда тиз-тиз генә шул арада бац и все. Ну, нигә, платныйга инде. Акча түләп кердең. Ну да инде теге. Акча дигәч. Әти белән укытты. Шул, аннары мин кердем вокальныйга түгел, актерскийга. Актерскийга. Ну мин ничек әйтергә, мин бит Димәк, хыял җырчы түгел, актер булып булган. Алайда түгел. Хыял иде иң беренчедән вокальныйга, ГИТИСка. Анда алмадылар. Мин әйтәм, ярар актерский теге ничектер мин аңа тиклем бераз спектакльләрдә дә катнашкан идем. Мин әйтәм, ну, в целом направление примерно бер, иҗат бит инде, унысы да булса да. Мин әйтәм, әйдә шунда кереп карыйм. Барып карыйм, ни әйтерләр икән, нәрсә әйтерләр икән миңа. Шунда кереп, анда теге егетләр, кызлар барысы да теге, ну инде әле менә беренче адым гына институтка басканнар, уже актерлар теге әллә ниндиләр, әллә нәрсәне мин аңламыйм теге нәрсә, әллә нинди сүзләр сөйлиләр, әллә нәрсәләр әйтәләр теге Станиславский, һаман да шуны не верю. Мин что-то вообще, короче, мин как будто мине бошка планетамен әле. Син төпчек малай. Мин төпчек, мин 3нче. 3нчесе. Мин төпчек. Төпчек иркә һәм кыланчык. Нинди? Кыланчык. Юк инде вроде. Кыланчык. Юк инде. Нигез кылай. Төпчек балалар шулай була бит инде алар. Абый аның өчен бөтен нормальный мин. Апа аның өчен Нормальный мин. Dünyanın günleri öyle başlıkları kaygısı. Elden sine gelir bizde
Bugün apa abi bilen nişik münasebetler? Evet. Abi benim en yakın dostum. Abi bilen... Ишкынан сұрауларын да обый халитте бұғаймыз. Эстрада білен бәйлі, шығышлар білен бәйлі. Өзің бит барысында ішлеп бітіріп болмайаны. Кішілер сенің яныңда командаң болырға тегеш. Сенің ярдәмшілерің болырға тегеш. Онлары бит әр нені өзің ішләсәң ижадқа қайшан вақыт қалдырға. Сен бит ең бірінші тамашашыны шатландырға тырыш. Должен ижад білем. Шүгірләнерге. Шуңа күрә шулай. Аннары нәрсәсең? Шул институтта уган шакта әкренләп мин акча эшлисе килә иде. Нигә җигет? Теге матур киенәсе дә килә. Әйтик, каябыз свиданиягә да барасы килә кызларда. Акча юк. Әниядән шалтыратып сорап булмый, чөнки Кулатны да укыйсың. Аны иң беренчедән. Икенчесе, ничектер Нейде? Уңайсыз. Син бит Мәскәүгә киттең инде да. Әти җибәрәләр иде инде акча. Мин сорамыйм. Уялайдым мин. Кастингларга йөри башладым. Вот шул чакта бик күп юк дигән сүзне ишеттем. Мы вам перезвоним, алай. Да, надо киттең инде да. Һәм беренче курстан соң мин бик зур компанияга эшкә эләктем. Нигә? Мюзиклга. Үзем дә аңламадым, ничек анда кастингка үткәнемне. Вакыт үткәч кенә шалтыратып әйттеләр, сезне подтвердили. Анда инде Син беренче шундый зур проект, шундый проект. Мин теге зур артистлар. Алар инде 15-20 ел шушы ниде, шушы өлкәдә, шул направлениедә син яшь, теге ауылдан килгән генә язак кына түгел, теге. Супер профессионаллар белән эшли башладың. Бик исемдә теге беренче зарплат килгән вакытлар, это вообще что-то было. Ну, у вакытта 55 мең миңа түләгәннәр иде акча. Это кайсы 2011 ел булган икән ул. Бигрәк тә инде 2011дә. 11дә Авылдан килгән малайга. Да. Минем өчен ул зур акча иде. Ул хәзердә бер айлык хезмәт кала. Юк, анысы шулай. Но минем өчен вообще бик зур акча иде ул вакытта миңа шундый. Вообще бәхеткә ни юк иде инде. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Белмим, ничек шулай килеп чыккандыр. Минем бит команда теге сәхнәгә тартылдым инде. Җыр. Аннары эш булмагач түгел инде. Мин бер вакытта теге минем бит абый белән апа алып баручылар. Мәскәүдә иң популярный алып баручылар икәү. Алар 17 елдан артык инде татар бәйрәмнәре оештыра. Апа әйтә миңа, Марат, минем якын подругамның ди. Туе була. Туе. Апа нәрсә сөйлисең, инде мин алып баручы. Мин килеп җырлый алам, мин әйтәм. Так и заставили. Барып алып бардым. Экмык. Әлдә бит что интересно кул чабалар. Әлдә бит ошаттылар. Мин әйтәм, субханаллах. Алар синең теге самими эшкерсез булуын ошатканнар. Җир йөзенә килде теге супер ведущий тагын бер. 7 ел алып бардым. 7 ел? Бу шул Мәскәү тирәсендә. Мәскәү тирәсендә 5 ел үткәч мин ничек әйтергә кызыгын югалта башладым. Перегорел диләр русча әйткәндә. Һәм мин әйтәм, Марат, яисә син шул банкет булып шул банкет алып барышсы булып каласың, яисә кирәк нәрсә үсәргә. Абый белән утырып сөйләшкән, абый әйтә, Казанга кирәк дип барады. Шул вакытта мин җырлар яза башлаган идем инде. Ул 16нчы еллар инде. 16нчы еллар шул вакытларда яза башлаган идем җырлар. Анда беренче җырлар чыккан иде. Нары 17дә беренче альбомны яздырып чыгардым. Шушыннан әкрет кенә таный башладылар, инде тыңлый башладык. Шул альбомда
bir iki матур жыр кешенең Була инде алай. йөрәгенә керде. Кемнәр сине шулай яратыр дигән җыр, Гөлназ Закирова көе, минем әниемнең сүзләре һәм көтмә мине дигән җырны яраттылар. Гүзәлия көе, Гөлфия Шакирова сүзләре. Вот шу ике җырны. И шулай әкренләп. Сөям сине, сөям сине генә, беләсең иртә кичләрен. Көндез күз алдымда, төнлә төшләремдә, ашкын азыр сиңа хисләрем. Менә шулай татарча чиста сөйләшүең синең гаиләдән киләме? Сезнең белән әниегез татарча Мин сөйләшәде. Казанга килгән чакта, беренче интервьюларга килгән чакта, радиога килгән, мин вообще аңламыйдым бер нәрсә. Әдәби татар телен. Мин һаман да теге утырганмын, Тәрҗемә итеп утырасың. һәм мине җавап көтә бит, алып баручы. Мин аңа карап торам шулай. Мин гафу итегез, нәрсә? Аңламыйдым, чынлап аңламыйдым. Әле әкренләп теге сөйләшәсем бит. Мин тырышам теге машинада барган чакта татар радио. Диалект көчле булымы? Диалект көчле булганга аңламыйм. Аннары бит бик күп бездә, мәсәлән, бездә урындык юк. Бездә бар түндек. Урындык, мин беренче тапкыр ишетәм нәрсә. Шүпрәк. Бездә цәпе юктыр, шүпрәк дигән сүз бездә юктыр. Цәпе, тәгәрмәч, мин беренче тапкыр ишеттем ул сүзне. Куляса. Вот. Вот это самый минимальный вариант. Нижгар татарлары. Нижгар татарлары. Шулай сөйләшәләр. Сәбилән да, цәцәкле цәйнектән монсансы кат-сапыр цәй этүчеләр именно без. Кызыгымы? Һәр якның үз традицияләре, үз сөйләме. Да. Шуңа күрә миңа кыен иде. Ничек өйрәндең? Мин өйрәнмәдем. Мин теге Әкрен практика белән килә башлады. Кем әйткән иде? Хәтерләмим. Татар телендә сөйләшер өчен татарча сөйләшергә кирәк. Һаман да тырыша идем мин теге татарча сөйләшергә, телемне сындырып булса да. Нидән ярар булсын, нишләргә соң. Китапларга бик бәрелмим, дөресен әйткәндә, теге була, ак чәчәкләр дигән китапны хәзер дә күрдем. Шу китапны укый башлаган, укып бетерәлмәдем, дөресен әйткәндә. Һәм мин тырышам безнең артистларыбызның, безнең олы артистларыбызның концертларын карарга, иске концертларын карарга яратам мин. Һәм сиңа карап торып бер дә алай дип уйламассың. Һәм ул бит үзенә күрә теге ишетәсен, тыңлыйсың, нәрсә әйтәләр, нәрсә сөйлиләр, ничек әйтәләр, үзенә күрә кызык ул. Һәм нидә машинада барган чакта тырышам радио кабызырга. Тыңлыйсың, ишетәсен, исеңдә калдырасың. Синең өчен менә шундый максат булган һәм син әкрен шуңа барып торасың инде һәр вакыт. Шулай, чөнки тырышмыйча булмый. Иң мөһиме бару. Сәхнәдә кирәк, матур булырга, матур сөйләшергә кирәк. Теге мин мишәр дип ул бит. Хәзер син сәхнәдә сөйләшәсең дә үзең. Алып баручы бит инде. Үзең сөйләсең, үзең җырлыйсың. Беренче турга чыгып киттем мин мартта. Бер көндә минем булмады алып баручы. Мәскәүдә беренче концертларым булган иде. Мәскәүдә үземнең туган якларымда анда алып баручылар булды. Минем абый белән апа булды. Абый белән. Да, ерак йөрмәдем мин. Гастрольләргә чыккан чакта юк. Минем өчен ул ни түгел. Теге ул Официальлар. Да, ул синең жанр түгел. Менә бу кысалар дигәндә син аларны һәр вакыт җимерергә тырышасың буга. Менә сезнең бу сезонның иң популяр җыры Исрек. Безнең популяр җыр Исрек сөюемнән. Исрек сөюемнән. Ләкин шунысы кызык, бу җырны бер генә радиостанциядә, бер генә телеканалда ротацияга алмады һәм ул интернетта популярлашып хитка әйләнгән җыр. Ул тагы да бер тапкыр мин шуны белән әйтәсем килә. Җырың кызык булса, тыңлаучыга яшьләр өчен иң күп яшьләрдә материал, иң мөһиме материал җырлар. Ничек язылды менә Исрек сөюемнән? Ярага, Исрек түгел, Исрек сөюемнән булсын. Исрек сөюемнән Айнур Сабирҗанов дигән шундый бер атаклы композитор бар. Егет, Төләши егет, минем якын дустым. Ул чынлап та бик талантлы егет. Миңа ул
ең матур жырларының көпләрен тәкъдим итте. Сағынырсың, ал гүлләрем, ак идел буйлары, шымырт Bütün хитларны. шәшкеләре, иреннәрең бал, арабызда ушак, исерек сөюмнән. Бу синең автор димәк? Шулай әйтәсем килде. Данир шалтырата, Марат ди, иҗатың матур ди. Без әле аның белән бик теге якынлашып дуслар түгел идек. Бер-беребезне беләбез, дуслар түгел. Марат ди, минем шундый бер теләгем бар ди. Бер нинди булса, теге модный современный җыр яздырырга ди. Уйладым да ди, синең белән вообще әйбәт булыр иде. Мин әйтәм, Данир, җыр кирәк бит, әйтәм, иң беренчедән. Мин риза. Мин не против. Әйдә, булдыра алырбызмы, булдыра алмабызмы, әйдә попробуем. Һәм ул вакыттан соң ул ноябрь айлары иде. Бер 3 айлардан тагы без аның белән аралаштык, но җырны тапмадык. Ул миңа җибәргән иде җырлар теге тормыш матур, шундый тематикага мин әйтәм, Данир, без эшләргә җыенабыз синең белән. Заманча түгел, без бит дуэт әзерлибез синең белән. Дуэт как бы менә кайчан ике артист ничек әйтик менә син, мин икәүбез как бы бер нигә киләбез хәзер. Бер җырга киләбез икәү хәзер, да, бер фикергә. Һәм тырышырга кирәк, чтобы җыр булды иң беренчедән кызык. Ну, күп бит анда җырлар. Беренчедән сиңа да миңа. Анда җырлар бит бик күп, мин әйтәм, халыкны бит кызыксындырырга кирәк. Әйтәм, синдә дә юмор әйбәт, миндә дә бераз бар ул юмор. Теге, әйдә бераз шундыйрак, нинди булса тематика алабыз. И минем исемә төшә Айнур җибәргән шул җырны. Ул бар иде. Ул җыр бар иде. Айнурга әйтәм, ул ничек килеп чыкты? Айнур белән сөйләшәбез, что-то ул миңа әйтә, кулында гитара иде, телефонда шалтырата миңа. И миңа әйтә, Марат, ник син шушы җырны җырламыйсың? И тартып җибәрде. Бүгенгә и минем всё. Мин әйтәм, Айнур, бу җыр безгә кирәк. Всё. И мин җырны сатып алдым. Нигә җибәрәм? Данир, әйтәм, менә шу җыр, ничек сиңа? Миңа нык ошады дип әйтте дә, әйдә. Всё. Аннары аранжировканы алмаштырып битердим мин. Аннары теге мин бит дотошный инде иҗатка килгәндә. Беренче тапкыр ни килде Данир студиягә, икенче тапкыр килде. Аннары әйтәм, всё, үзең кара дип әйтте. Чөнки бу иде 3нче аранжировка. Беренчене эшләдек. Икенчедә миңа әйтә, Данир белән ни? Аранжировщик миңа әйбәт бит дип әйтәм, юк. Юк, мин әйтәм. Бу аранжировка белән ул җыр алачак. Хит түгел. Юк, хит була алмый ул. Һәм 3нчедә генә уйлап йөрдем нәрсә, ничек теге утырып аннары өстендә эшләгәч, инде мин әйтәм, менә шулай әйдәгез. И всё. И как по маслу. 23нче елны сентябрь айында гастрольләргә чыгып киткәч, без вообще шок кыттык. Шушы җырны бөтенесе көтә. Бала чага, олылар. Мин шок каттым вообще. Беренче концертта балалар шул җырга менеп басты сәхнәгә. Мин кайчан күрдем балаларны сәхнәдә, кайчан ул мин. Үзгәртергә кирәген аңладым. Әйдә, бераз гына, немножко үзгәртик. Сәхнәдән барыбер нидә булса, Бераз ни? тәртип алып барырга кирәк. Әйтәм, ладно, олылар. Балалар бар. Фильтр аша уздырырлар. Шуңа күрә әле вообще нык тәртип. Булай да бит тәртипле җыр инде ул. Мәхәббәт турында бит. Менә Марат Яруллин булып уянган җыр нинди? Менә син җырладың да, һәм икенче көн син Марат Яруллин. Ну, инде, Алла түгел иде, просто, таный башлады күбрәк тамашачы. Мәсәлән? Минем уйлавымча, ул парым син дигән җырдан соң.
Хамин улаган сен соңгы бүйін әйтерсіңдір деп. Хит дегеш. Yok, соңгы бию нык күтәрде. Соңгы бию әйт, аны вообще ул Ул даже үшігізні дә күтәрді инде соңгы бүйін. Үшігізні дә күтәрді. Эшебезне дә? Әйе. Все, аңладым. Мен әйтәм, кем өченче икән? Сен аңламадың ул ди. Уйында аңладым, мен әйтәм, нәрсә әйтерсең дип. Соңгы бию ул это был разрыв. Соңгы бию это вообще ул Ул эстрадада бик Опять-таки бәйләнгән бит. Барым син дигән җыр чыкты, ул вакытта теге не TikTok дигән не площадкада шушы нене шушы җырга мин бию үзем уйлап чыгарган идем. Тиз генә шушы бию не русча әйткәндә завирусился. Завирусился. Һәм халык бию башлады. И мин ул нене ул биюне артистлар белән бию башладым. Һәм безнең килеп чыкты шулай. Мәскәүдә иде банкетка мин килдем. Карым Эльмира. Әйтәм, әйдә, яздырабыз бер минем теге. Без Эльмира белән теге шулай арада юк инде, тоже беләбез, что бар Эльмира Нагимова. Ул бәлки мине белми дә иде. Әйдә, яздырабыз. Шул видеоны яздырдык. TikToktан да миллионнар теге ул үзенең интернет-челләренә куйды. Халык яза башлады. Шундый типа матур бию, үзегез матурлар, әйдәгез бер нинди булса җыр. И без шундый, мен әйтәм, Эльмира кара күпме язалар димен ни. Типа җыр сорыйлар, типа шулай сөйләштек тә бер фикергә килдек тә, никсең юк. Әйдә яздырып карыйбыз нинди булса җыр. Һәм соңгы биюгә Миләшә Афлатунова язды сүзләр, матур сүзләр язды. Эльмира кейін язды. Эльмира беренче тапкыр көйне җибәргәч, мин вообще шок каттым. Мен әйтәм, это вообще. Мин ишеттем ул җырны, мин әйтәм, ну шундый үз-үземә тын калдым, уйланым, мен әйтәм, надо же. Шу кадәр матур ничек язарга була. Сүзләре дә, көйе дә настолько туры килде. И теге ничек әйтергә, алар үзләренең эшләрен эшләде. Мин инде, мен әйтәм, Марат, әле барысы да синең неңдә аранжировка ясатырга кирәк әйбәт кенә. Обложканы Эльмира белән чуть талашып бетмәдек. Мин әйтәм, әйдә, фотографиясы без юк, фотография кирәкми дип мин әйтә. Ул әле теге аның шул аерылган шатлары гына, теге үзенең ниндидер проблемалары, күңел хәләте анда булмагандыр инде. Күңелдә булмагандыр инде. Һәм мин әйтәм, Марат, гафу ит, но фотога теге икәү чагыштырсак кына ди. Мин теге аранжировканы ясаттык, аранжировка шул хәер Артур Замалидинов, әгәр шундый матур аранжировка ясап берде. Мин әйтәм, әле бит теге кирәк матур гына аны кеше бит карый. Обложкага карагач, ул сразу үзенә представляет, нәрсә булырга тиеш. Әйе. Фантазиясы эшли башлый аны. Һәм шушы обложка белән мин әйтәм, чыгарга кирәк, халык көтә, мин әйтәм, ярар көтсеннәр. Мин әйтәм, юк, чыгармыйбыз. Бу обложка белән без чыгармыйбыз җырны. Теге ниндидер обложканы итте, уйлап чыгардык та, Эльмира да үзенең вариантын, тагы дизайнерлар мин ашам. Күп нишләгез, чыгарыгыз, мин әйтәм, мин чыгармыйм. И бер кеше аша, теге интернет шелтәрләрендә бар ниләр, фотолар, кайсылары сатып алырга була акчага. Шушы нидә, шушы интернеттан сайлап алып, шушы фотографияга мине язып чыгарган иде. Чыгардыгыз. Һәм бомба булды. Һәм ул минем уйламча иң шәп дуэт булды. Ул вакытта. Тапшыруыбызның партнеры CDM йорт җиһазлары үзәге сезне уникаль акция белән сөендерә. Товарның киң ассортиментына 70%-ка кадәр ташламалар. Өегезне кулай бәядән яңартыгыз. Ашыгыз, товар саны шикләнгән. Центральный дом мебели йорт җиһазлары үзәге. Адресы Тукай урамы 115-нче йорт. Рәхим итегез. Тамашачыда шундый фикер яши, бәлки сине бу сорау үпкәләтер дә име. Нәкъ менә Эльмираның гаиләсе җимерелү,
андай фикирлешкенем бар. Ике егетнең карьерасын ясады дигән сүз. Андай, Yok, yok, андайны түгел. Синдә нинди? Yok, әйтәләр, Марат Яруллин, Илмира Нагимованың гаиләсен бустырды шунда. Гаиләсен бустырды. Да, типа. Синдә тагын да куркынычрак. Теге ишеткәнем бар, Илмира Нагимова Русланнан, ну инде апалар яза бит инде, укыганым бар инде. Русланны ташлап китеп Маратка киткән дип шундый фикерләшкән. Ятсыз. Мин. Белмим инде кемдер. Вообще не говори, просто. Аллам сакласын. Аллам сакласын. Дишләр эшләр. Так еще гаиләсенә кергән. Һәм Нәрсә ул? Һәм син килешәсең мондый фикер белән? Нинди фикер белән? Нәкъ менә Илмираның гаиләсе җимерелгән моментта ике егетнең карьерасы үсеп китте дигән. Руслан белән син турында сүз аңлавым. Yok, мин аңладым. Мин аңладым. Минем уйлавымча, ул шулай килеп чыккан, дөресен әйткәндә, ул Илмира ул вакытта иң обсуждаемый артист иде, минем уйлавымча. Һәм мин бит вообще белмәдем аның аерылган. Ничек чыдады икән ул? Мин белмәдем, һәм безнең бит ни? Җыр бит инде уйланган иде. Әйе. Мин ул хәбәр турында белдем интернет челтәрләр ашкана, үзенең видеосын карап кына. Ул дуэт турында без аның Ираты белән сөйләшкән идек, более того. Әйе, миңа бер вакыт шулай дип әйткән Илмира. Алар минем абый белән сөйләштеләр, һәм бер фикергә килделәр, әйе, дуэт әйбәт бит, җыры да, не да, давай язды. Яшь талантларны поддерживать кирәк дип шулайрак әйткән иде. Шуңа күрә минем уйлавымча, ул это просто обстоятельства. Что менә шулай туры килде бит. Туры килде, әйе. Даже туры килмәгән булса, минем уйлавымча, барыбер да әйткән булыр. Үзенең неен итәр иде. Һәм мин әйтә алмыйм, соңгы биюгә була популяр булдым дип. Мин соңгы биюдән соң туктамадым бер көндә эшләргә. Әйе. Соңгы биюгә тиклем дә, соңгы биюдән соң да. Юк, ул соңгы биюдән соң да гәрдәсен шул эйфорияда йөргән булсаң, ул бик тиз күрелгән булыр иде. Шулай. Ул бит көн сайын Көн сайын әйтеп торырга кирәк, көн сайын аңлатып торырга кирәк Соңгы биюдән соң минем бик матур җырларым чыкты. Но соңгы бию ул хит. Это хит, әйе. Әйе. Матур җырлар күп, Хиттар күп түгел. хитлар күп түгел, кызганычка каршы, әйе. Һәм аның рецептын да белеп булмый. Әйтәләр, ницек. Вот видишь, смотри. Видишь, уже мишәргә пишә. Ницек язырга. Менә ниһаять син монда җайлаштың һәм ышана башладың. Хәзер тагы 5 минут и просто синең белән мишәрцә сөйләшә башлыйбыз. Өйрәтеп кайтарасың мине. Мицәрчә сөйләшергә. Әлеге мизгелләрдә тапшыруыбызның генераль партнеры турында искә алсак та урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышның барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремендә улау бар тик 12990 сумга. Бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда, Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Менә Хабаттан шул темага кайтып, менә ул вакытта бит тәнкыйть сиңа да яуды, Илмирага да яуды. Ничек күтәрәсең син тәнкыйтьне? Ират бит ул төрлечә кабул итә. Без хатын-кыз инде яләнгән безнең тәнкыйтьләрендә. Анда язучыларга ул хейтер дип әйтәбез бит ул кешеләрне без. Алар да булырга тиеш. Чөнки алар үзләре дә аңламыйлар безнең рейтингны күтәрәләр. Алар сөйлиләр, артист кеше ул кызык команда булырга тиеш. Если артист кеше турында сөйләмиләр икән, ул, значит, ул неинтересный. Иң әйбәте, кайчан синең тыңлаучыларың сине яраталар һәм кайсылары сине яратмыйлар. Алар кайчан бергә сөйләшә башлый. Это вообще бик әйбәт. 50 на 50, әйе. 50 на 50. Мин андый фикерләргә ничек әйтергә?
язучыларга мен шулай Илмираның да бик әйбәт сүзе бар, бәхетле булсыннар. Мин шул ук фикердә, бәхетле булсыннар. Чынлап та ул бит ул үзләренең вакытын туздырган кешеләр, менә утырып язучылар. Мин дөресен әйтәм, мин кызыксынам аларга даже. Даже рәхмәтле. Языгыз, языгыз. Вакытыгыз бар икән, языгыз. Минем уйлавымча, чынлап та бәхетле кешенең вакыты юк ул эшкә. Утырып кемдер нитеп торырга, язып торырга. Язасыз, ярар, языгыз. Бәхетле булыгыз. Шулай дип. Фикер дигәннән объективный мнение булса ниндидер. Мин чынлап та аны ул кешене, мәсәлән, мин аны тыңларга, мәсәлән, мин аны тыңлый алам. Эльмира белән дус буларак аралашасызмы? Аралашабыз, конечно. Сөйләшәбез, аралашабыз. Сиңа әле хитлар язамсың? Эльмира... Синең калган бер җырыңның шулай автор Эльмира бугай. Минем сирем. Минем сирем. Шулай бик матур. Шулай яратам мин ул. Менә синең концертларга Пушкин картасы бер була, бер булмый. Нәрсә белән бәйле ул? Әле юк, чөнки Пушкин картасы бит ул безнең өчен чыккан вакытта, без первый гастрольләргә чыккан вакытта ул безгә бик ярдәм итте. Чынлап та. Пушкинский карта, чөнки минем тамашачылар арасында инде иң күбе яшьләр, һәм яшьләр өчен инде ул бик әйбәт. Ул бит картаны мошенниклар ничектер нәрсәдер әйләндереп бетергәннәр бер вакытта. Ничектер акчамыдыр салдыра башлаганнар ул карталардан. И аннары ул Пушкинский картаны бетерделәр. Ул мен бетерделәр. Һәм проверкаларга җибәрделәр. Ул бит Мәскәүдән бит ул Пушкинский карта килә. Һәм без аны бернишләй алмыйбыз. Булды, иттеләр дә, сүндерделәр дә. Хәзер юк. Хәзер юк, ул кемдәдер бар хәзерге көнне. Ниндидер артистларда бар. Бәлки безгә Татарстанда үзебезнең Тукай картасы кирәктер. Бәлки, әйбәт булыр иде. Кара, менә кызык булыр иде бит, әйме? Татарстанда, мәсәлән, Тукай картасы булса, Фикер әйбәт. чөнки минем эшкәм юк. Булса, менә шундый яшь артистларга барсаң, әйбәт бит. Минем уйлавымча, безгә андый карта булса, безнең концертлар өчен ул вообще әйбәт булыр иде. Минем уйлавымча. Һәр вакытта да сүндереп түгел инде. Ул бит һаман да интектереп бетерәсен тамашачыны, буламы, булмыймы була. Без хәзер алдык та аны уже все. Без даже нитмибез да. Чөнки потому что һаман да то сүндерәләр, то өрәләр. Халык теге Сез яшь артистлар җыелып мәдәният министрлыгына шундый теләк белән чыгасыгыз килмиме? Яшьләргә үзебезнең җырларыбыз аша татар телендә теге ничек әйтәләр, теге балалар мәсәлән чыга сәхнәгә. Балалар безнең җырлы, минем җырларымны җырлыйлар рәхәтләнеп. Неважно, минем җырымны татарча чыгып. Татарча җырлары. И минем җырларны җырлаган чакта инде әллә кайларга очып китәсе килә. Шулаймы? Мин әйтәм, Марат, эшләгән эшләрең юкка чыкмаган бит. Аллага шөкер. Балалар татарча сөйләшә, татарча җырларны тыңлый, шул җырларда үсә алар. Алай булса бит милләт яшәр, тел яшәр, тел сакланыр. Асканна, ты спеть хочешь? Какую песню? О, Менә Маратка да ут ыстылды. Хыяланам Марат гаилә турында. Хыяланамын инде, хыяланмыйм. Балалар чыга бит сәхнәгә, мин әйтәм. Теге күз алдыма китерәм, мин әйтәм, минем дә кайчан калса шундый балаларым булыр бит, Алла теләсә. Телимин гаиләне инде, телим әйе. Хыялым шундый гастрольләрдән кайткач, үдә теге әтик дип кычкырып, балалар йөгереп чыксын. Шундый хыялым. Әниләре көтсен. Аның өчен ким дигәндә өйләнергә кирәк. Марат, син бу хакта уйлыйсыңмы? Ким дигәндә өйләнергә кирәк. Өйләнергә кирәк, әйе. Өйләнер өчен генә өйләнеп булмый бит ул. Алай бит булмый ул. Мәхәббәт булырга тиеш, Син мәхәббәтсез. чынлап торып яратканың бармы?
Бар. 22 yaşında мен biraz гына қалдым, үйленмедім. Үліп ғашық болдың. Үйленерге ұзақ уақыт қалмаған еді. 22 yaşında абый белән отырып списоклар тутырган идек. Кемне тойга чакырабыз. Андый хәлләр булды. Һәм ни өчен булмады ул той? Ходай тәгәлә шулай эшләде. Ул минем көчем булмагандыр. Мен сиздем, мен хата ясыйм дип. Ялгышкан. Бүген син ғашық түгел. Sağınırsan hele, sağınırsan Yalgışını üzük sanırsan Birge bulgan matut turmuşlarını Kiri kaytarday bularsın Әлегә синең бөтен дөньяң шул иҗат, әйме? Мен вообще иҗаттан башка бүгенге көндә теге сораулар бирәләр. Нишләр идең? Мен авылда яшәр идем. Син җавабын да белмисең. Юк. Вариантларың да юк. Бар тик шул иҗат кына. Мен яшим бүгенге көн белән, иң беренчедән. Иртәгә булмаса, белмим, ничек әйтергә, ничек аңа җавап бирергә, белмим. Бүгенге көн Аллага шөкер бар, мен иҗат белән шөгыльләнәм. Яраткан эшем. Мин яратам ул эшне. Иҗатны халык ярата. Алардан зур бәхет бармы соң? Худайның бәхете. Худайның бүләге точнее бәхете түгел. Минем бәхетем Худайның бүләге. Димәк, бүген Марат Яруллин бәхетле егет. Бәхетле, мин бик бәхетле кеше. Бик бәхетле. Мин бик бәхетле кеше. Минем яннарымда минем исән-сау әтиәни, туганнарым, дусларым, якыннарым. Мин үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнәмен. Конечно, мин бәхетле. Тамашачы килә. Тамашачы килә, тамашачы ярата, яратып, ачык йөрәкләре белән каршы алалар, чәчкәгә күмәләр, бүләккә күмәләр, залларыңны тутыралар. Конечно, Аллага шөкер. Ә менә син хәзер әйтә аласыңмы, минем вакытым килеп җитте дип? Мин бүген популяр дип. Минем уйлавымча, мин әле иҗат юлымны концертлар белән, гастрольләр белән әле башлап кына җибәрдем. Минем әле алда бик күп эш. Алайда без кыска вакыт эчендә әйбәт результатлар күрсәтәбез. Залларыбыз тула, Аллага шөкер. Тамашачыбыз артып килә. Мин әйтә алмыйм, мин теге бик популярность дип, мин самый теге миндирәләне популярный. Мин әйтәләр, бүгенге көнне әйтәләр да, Марат Яруллин популяр дип. Бүген эстрадада буйдак егетләр арасында синең бит инде конкуренцияң юк диярлек. Шулайдыр. Ансы шулайдыр. Яшьләр арасында бүгенге көнне әйет, чынлап та минем уйлавымча, менә именно молодежное направление, кайсы популяр, ул миндә гәрәй кәүләбез. Юк, популяр артистлар күп бит, но мәсәлән, бүтән артистларга килгәндә, аларга тагы да күбрәк тамашачы җыри. Но молодежный нигә килгәндә форматка, бездә, наверное, молодежь күбрәк кискән. Безнең концертларга олы поколение йөри башлады. Без шаккатабыз. Апалар килә, агъяулыклы әбекәйләр, мужиклар килеп утыра. Вообще без шулханнар безнең өчен шатлык ул. Теге беренче турны йөргән чакта гел балачага, әле Пушкинский картада бар иде бит. Балачага ни яшьләр, әйбәт инде безнең иң күбе яшьләр бит инде. Бу ничектер үзенчәлекле, теге по-другому приятно, по-другому рәхәт, шуңа күрә шатланабыз гына без. Башкача рәхәт. Теге үзең җырлыйсың, үзең карыйсың, апам утырган рәхәтләнеп сине видеога төшерә, үзе җырлый. Димәк, инде бәлки бу тагында җитдирәк башка төрле җырларда кирәк дигән сүздер. Әллә син шушы юнәлештә эшем күп дип уйлыйсыңмы? Юк, минем уйлавымча, мин бер кайчан да язмадым җырларны, кем өчендер? Кем өчендер. Иң беренчедән ул җыр миңа ошырга тиеш. Тамашачы менә шушы җырны яратыр дип мин нитмәдем. Яисә менә бу җыр хит булыр дип менә шулай нитәм.
нәрсә күңелдән чыкты, инде авторларның җырларын яраттым, шуларны мин Җырладым. җырладым. Чын күңелдән эшләсәң, тамашачы аны сразу сизә ул инде. И син яратып эшләсәң, алар да ярата. Рәхмәт, Марат. Рәхмәт, Шундай Лилия. позитивта кал, хитлы җырлар туып Рәхмәт, торсын. Лилия, рәхмәт. Иң мөһиме синең концертларга менә шул яшь аудитория йөреп торсын. Яшьләр генә түгел, уллары да килсен, барысы да Барысы да килсен. килсен. Юк, иң сөендергәне бит нәрсә, безнең менә олы буын өчен артистлар күп, җырлаучылар күп. Ә менә яшь буын өчен кызганычка каршылар күп түгел. түгел, юк. Мин менә үзем дә 2 бала үстергән әни буларак китә бит алар. Рус ТикТогына Шуны китә. әйтәм бит. Алар ютубына кирип китә. Әле бит, понимаешь, нинди момент. Яшьләр аларны бик авыр нитәргә. Тотып калырга. Тотып калырга. Алар һәр көн аларның менә шушы Әйбер алып кертеп китте инде әле кайчан. Всё. Анда һәр көн үзгәреш, һәр көн яңалык. Шуңа күрә Трендлар көн яшь, сайын яңа. Безгә тагы да авыррак. Чөнки яшьләрнең вниманиесен тотып калдырырга ул аңа үзенә кирәк берни. Бигрәк тә 3 минут кына игътибарын җәлеп итәргә әзер булган яшьләр. Бүгенге көнне бар шундый ниләр, артистлар, нидә интернет челләрендә, теге блогерлар ниләр, аларны карый да, аларның музыкасын тыңлый, современный, стильно, интересно, аранжировкасына килгәндә, төсенә килгәндә, обложкасына килгәндә, карыйлар модный, современный артист. Минем уйлавымча, безнең эстрадада үсеш тагы да күбрәк булырга тиеш яшьләр арасында. Чөнки безнең яшьләр, безнең молодежь кызыксынырга тиеш. Иң беренчедән татар артистлары белән. Но аның өчен кирәк кызык булырга, аның яшьләр өчен. Әлбәттә. Контент. Юк, менә шул Казакларда Димашлар, нәрсәләр, алар бит менә матур җырлау белән бер үк вакытта, шул вакытта нинди матур тәмле аранжировкалар, нинди матур контент тудыра, шуңа күрә эшлисе әле. Нидә ижадка килгәндә һәр мелочь, да мелочи важно все. Әлбәттә. Вот это 100%. Шуңа күрә көч сиңа, энергия, Рәхмәт. алга бар, туктама, Рәхмәт. барысы да яхшы булсын. Амин. Бернинди сүзләргә дә, бернинди тәнкыйтькә дә, хәйтка да карама, чөнки синең миссияң миңа калса зур. Бәлки менә кемдер уф дидер, миңа хәзер инде ачу килеп карыйдыр, ләкин менә синең һәм синең кебек артистлар күп булырга тиеш, чөнки яшьләрне телгә тарта торган, татар җырын тыңлата торган кешеләр чыннан да бүген сез. Ничек кенә бу бәлки пафсуда яңгырыйдыр. Рәхмәт, Шуңа күрә уңышлар сиңа, Марат. Рәхмәт, Лилия. Барысы Рәхмәт да яхшы чакырганы булсын. өчен. Сезгә дә уңышлар. Күрешкәнче. Шулай ук тамашачыларыбызга да нәкъ менә әлеге 1 сәгатьне безнең белән үткәрүегез өчен рәхмәтебезне белдереп, безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булаша, тормышны һәм үзегезне яратып яшәгез, исән-имин булыгыз.